إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبأس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барша мақтау хәмд сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән төрле нимәтләр биреп торучы, хакыйкый илаһыбызга бер Аллаһ Субхана ва Таалагә тиешле. Һәм безне бу дөньяда ничек итеп яшәргә кирәклеген өйрәткән, җәннәт юлын безгә яктыртып калучы Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлламгә салават шәрифләр барып ирешсә иде. Һәмнә әлхәмдүлилләһ Аллаһ Субхана Тааля рәхмәте белән шушы mübarək gündə Allahu Teala'nın yurtuna jıyıldı. Allah Subhanahu wa Taala hər barşabızның da ғәмәлләрен түзек qılıb, ихлас qılıb, qabullardan qılsa idi. Һәм шушы bir изгелек qılğan səbəplе Allah Subhanahu wa Taala iki dünyada da bizgə уңышын, шатлыгын бирсен иде. Һәм инде менә бүгенге көндә һәр адәм баласы ынтыла муллыкта, байлыкта, яхшы тормышта яшәргә. Һәм кызганыч күп кенә адәм балалары менә шушы акча табуны, байлык туплауны бәйлиләр үзләренең хуҗалары белән, үзләренең начальниклары белән, һәм инде кемгә хезмәт кылалар шулар белән. Ягъни уйлар, сәбәп ягыннан инде бер яктан караса, бу шулай да шикелле. Әмма төп акча бирүче, төп безгә ризык бирүче күп кеше инде онытып җибәрә кем икәнен. Менә без бит дөньяда да әгәр дә эшкә керәсе булса, без эшлибез яхшырак берәр эш урынын, берәр яхшырак организация. Һәм сораштырабыз аның хуҗасының диерәк. Һәм кайберәүләр шундый бәя бирә. Менә ул эшләгән кешене ярата. Әгәр дә вакытына килеп эшлисең икән, эшеңне җиренә җиткереп, ихластан башкарасың икән, хезмәт хакын сиңа жәлләми өстәвәле премияларында бирә дип. Һәм кеше эзләнә, менә ничек итеп үзенең начальнигына, үзенең хуҗасына, үзенә хезмәт хакы түләүченә юлын эзли. Ничек моңа яхшы мөнәсәбәт кылып, күбрәк итеп хезмәт хакы, күбрәк премия алып булганын. Әмма шул вакытта сәбәпне өйрәнсә дә, төп нигезне оныта күп кенә адәм баласы. Беренчесе, хакыйкатьтә чынлап торып безгә шушы хуҗа начальник акча, байлык, муллык бирәме? Яки аннан да өстенрәк бүтән бер зат бармы? Һәм менә бу хуҗабызга акча бирүче кешегә юл табырга тырышабыз без, күбрәк аннан хезмәт хакы алыр өчен. Ә менә чынлап торып безгә ризык бирүчегә без юл табырга тырышабызмы? Ничек күбрәк итеп шушы ризыкка, шушы ризыкны алып булуына. Менә бүгенге көндә дә шушы бик мөһим теманы яктыртасы килгәне, ул да булса, менә Раббыбыз Аллаһы Тааляның бик күркәм исеме бар, Ар-Раззак. Ягъни ризыкландыручы, ризык бирүче. Менә бөтен президентларга да, министрларга, бөтен начальник хуҗаларга да ризыкны кем бирә? Аллаһ Субхана ва Тааля бирә. Чөнки ул Ар-Раззак, ризык бирүче, ризыкландыручы. Һәм менә без дә белергә тиешбез, ничек итеп шушы Раббыбызга нинди юллар бар, аңа якынайып Аллаһы Тааля шушы тормышыбызны, муллыгын тагын да арттырсын. Ничек итеп шушы керемебезне Аллаһ Субхана ва Тааля да тагын да безгә арттырырга җибәрсен.
Һәм Аллаһы Тәгалә үзенең китабында да, Пәйгамбәр саллаллаһу үзенең сөннәтендә дә шушы юлларның бөтенесен дә бәян кылып калдырган. Безгә бары тик шушы аятларны, хадисларны укып, гамәл кылырга гына кала. Әйе, кайбер кеше дөрес аңлап бетермәскә мөмкин, теге ризык, мал, байлык, акча сорау дигәч, аңа ынтылу дигәч, ул уйлый, акча күплеген, мал күплеген күп итеп акча килүдә. 100 мең, 200 мең, 300 мең, 400 мең, ярты миллион, 1 миллион акча эшләсәм генә, менә мин бай булам, акча күп кирде дип уйлый. Һәм менә бу сәбәпләр без алачакбыз, ул гына түгел. Менә хәзер алашы сәбәпләр малны арттыруга гына түгел әле, булган малыбызга бәрәкәт бирә торган сәбәпләрдә. Кеше эшләргә мөмкин, Аллаһ Тәгалә бирергә мөмкин, 100 меңдә, 200 меңдә, 300 меңдә. Әмма шушы малның бәрәкәте булмаска мөмкин. Син ул байлыгыңны куллана алмаска мөмкин үз теләгәнчә. Байлыгыңның рәхәтен күрмәскә мөмкинсең. Ничек итеп 200-300 мең акча эшләргә мөмкинсең син? 100 меңдә эшләргә мөмкинсең. Әмма Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы кәсебең харам булып, яки шушы кергән акчаңны гынахлы, фәхиш юлларда тотып кергән малыңның бәрәкәтен алырга мөмкин. Ничек итеп? Юл фаҗиғасына очрадыңды, операциягә, даруга, табибларга акчаң чыгып китә. 300 мең кирде, 500 мең итеп. Машинаң ватылды, чыгып китте машинаңа, шушы 100 мең кирде, 150 мең чыгып китте. Сәүдә бара икән, килеп кыстылар, налоглар, штраф шәпедләр. Кергәне яхшы гына 300 мең чыгып китте, 500 мең итеп. Шул вакытта гади генә кеше шушы менә әйтәчәк сәбәпләрне кулланып яши, гынахлардан булдырылганча тыела, күбрәк изгелекләр кыла, намазын укый, уразасын тота, һәм башка игелекле гамәлләр кыла. Әмма шул вакытта 30-40 мең, 50 мең генә акча эшли. Әмма шушы әз генә эшләгән акчасы бәрәкәтлерәк 300 мең эшләгән кешегә караганда. Ничек? Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аны саклый, юл фаҗиғасыннан да, машинаның ватылуыннан да, төрле авыртулардан да, һәм башка бәла казалардан да. Чыкмый аны. Керә һәм чыкмый, әле җыелып та бара. Менә бу бәрәкәт дигән төшенчәне аңларга кирәк безгә. Малның күплегендә генә эш түгел, иң төп максат бәрәкәт. Акча әз булып та бәрәкәтле булса, ул күпкә хәерлерәк, сөенечлерәк, хәерлерәк була синең гаиләңә. Һәм менә шушы бәрәкәткә ничек ирешергә? Ничек Аллаһ Тәгалә шушы булган малыбызны, кергән акчабызны бәрәкәтлерәк кылып, чынлап торып булган байлыгыбызда ничек сөенеч табарга, без шушы аят хадислар белән менә шушыны алып китәчәкбез. Һәм хишчексез Аллаһ Тәгалә арттырырга да мөмкин. 30-40 мең эшләсәң, әгәр дә шушы сәбәпләрне кулланасың икән, Аллаһ Тәгалә арттырырга да мөмкин. 100, 200, 300 мең итеп тә. Аллаһ Тәгалә кемгә тели шуңа бирә. Һәм иң беренче менә бу мул тормышта, бәрәкәтле тормышта яшәүченең иң төп сәбәбе ул да булса Аллаһка иман китерү һәм изге игелекле гамәлләр кылу. Менә бу бәхетнең байлыкка, муллыкка ирешүебезнең нигезе булып тора. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Хәҗ сүрәсенең 50-нче аятында әйтә: "Фәлләзина аману ва амилу салихати лахум мәгфирату ва ризқун кәрим" ди. Кемнәрдә Аллаһы Тәгаләгә иман китерсәләр, һәм шушы иманнарын дәлилләп игелекле изге гамәлләр кылсалар ди. Булар ди Аллаһның мәгфиратына ди, ягъни гафу ителүенә, гынахларыннан арынуга ирешәчәкләр ди. Чөнки гынахтан арыну Аллаһның мәгфиратына ирешү. Бу шулай ук ризык ишекләрен ачуга бер сәбәп булып тора. Һәм нәрсә ди? Ва ризқун кәрим ди. Һәм Аллаһы Тәгаләдән ди мул ризык,
муллык, байлык бирер ди Алла Субхана ва Тааля. Һәм икенче сәбәп, ул да булса шулай ук нигез бәхетнең, мул тормышның, ул да булса тақвалык. Нәрсә ул тақвалык? Аллаһы Тааляның әҗир савабын өмет итеп, игелекле изге гамәлләр кылу һәм Алла Субхана ва Тааляның газабыннан куркып, гынахлардан тыелу. Менә бу була тақвалык. Тақва кеше ымтыла шушы күбрәк савапка, күбрәк изге гамәл кылырга һәм булдыра алганча тырыша гынахлы гамәлләрне калдырырга. Менә кайбер вакыт эш эзләгән вакытта сорау бирәләр. Менә шушындый яхшы эш бар. Әмма гамәле харам. Нишлим соң инде мәҗәткә баттым. Бүтән эш юк. Ярыймасын инде ди, гаиләмне туендырасым бар. Гаиләмне дә туендыру ваҗиб булып тора, бистендә бу эш булып тора. Ярыймасын миңа менә русалкага, красный белыйга шофер булып керергә. Юк. Әҗәттә булсаң да сабыр итәргә кирәк. Бүтән хәерле ишекләрне эзләргә кирәк. Чөнки кемдә кем Аллаһ ризалыгы өчен хәмер яки башка төрле гынахлы гамәлләрдән эшләүдән тыела икән, Аллаһы Тааля бәрбер күпмедер вакыттан соң аны сынап алганнан соң икенче яктан хәлал кәсеп юлын ачачак. Моңа дәлил булып тора Талак сурасының 2 һәм 3 аятлары: "Ва ман яттақиллаһа ядж'ал лаху махраджа." Кем тақва, Аллаһтан куркучы булса ди, Аллаһтан куркып берәр хәмер, харам, гынах эшне калдыра икән ди, ул аңа ди чыгу юлын бирәчәк ди. Әйе, көтәргә генә кирәк. Ва ярзуху мин хайсу ла яхтасиб. Һәм уйламаган, көтмәгән җирдән ди ризык бирәчәк ди. Тормыштан да бик күп мисаллар китереп улана, кардәшләр арасында да бар. Кеше калдыра кайбер вакыт, менә хәмер сата торган һәм башка риба белән бәйле булган эшләр белән шөгыльләнә. Әмма иманы әле шундый дәрәҗәдә түгел, курка бу эшен калдыра. Хезмәт хакы яхшы, күп акча эшли. Иманы зәгыйфрәк, тақвалыгы зәгыйф булу сәбәпле курка шушы эшеннән китергә. Әмма Аллаһ Тааля я юл фаҗигасы белән, я башка берәр бәла каза килә дә уйландыра. Менә шуннап тормышта бер Казанда бер кардәшнең шундый хәле булды. Менә бер, ягъни гел сөйлемин ишеткәнегез дә бардыр. Пиво сата торган эштә эшли, намазга бастанны калдырырга курка, чөнки хезмәт хакы бик зур. Мондай эш каян табам әле ди, итүзисем бар ди, иләнәсем бар ди. Әмма Аллаһның рәхмәте белән юл фаҗигасына очрый, әмма үзе исән кала, машина яраксыз була. Шуннан соң уйлана һәм Аллаһка тәвәккәлләп эштән китә. Һәм Аллаһ Тааля икенче хәерле эшен бирә, тагын да күбрәк хезмәт хакы эшли торган, һәм инде төзелеш фирмасына урнашып, тагын да күтәрелеп китә шушы кәсеп карьерный баскычта диек. Ягъни менә Аллаһ Таалядан куркып, Аллаһ Тааля кисәтте, шушы кисәтүне аңлап икенче хәләл эшкә урнашты, Аллаһ Тааля бирде, киң ишекләрне ачты. Иләнде дә, иләрдә тизеп чыкты, яхшы машинада да йөри. Менә Аллаһ Тааля өчен калдырганы бер харам эшне Аллаһ Субхана ва Тааля хәләл юлын бирде. Шуңа күрә менә бу аятны һәр вакытта да сайлау юлында калсак, безгә сайларга кирәк Аллаһ Таалядан куркып, тақвалы булып, хәләл юлны гына. Аллаһ да көтмәгән, уйламаган җирдән дә бирәчәкмен ди. Ва ман ятаваккал ала Аллаһи фахуа хасбух ди. Кем Аллаһка тәвәккәл кыла, ул аңа җитәчәк ди. Һәм менә шушы өченче сәбәп тә тәвәккәллек. Ризыгыбызның артуын теләсәк, ниндидер эш башларга уйлыйбыз икән, яңа берәрдән ди эшкә урнашасыбыз килә икән,
үзебезгә ышанырга, үзебезгә тәвәккәлләргә ярамый. Үзебезнең тәҗрибәбезгә мин моны булдырам, мин моны бәрбер эшлим дип түгел. Юк. Аллаһы Тәгалә тели икән. Аллаһы Тәгалә шушы эштән, шушы сәүдәдән ишекләрне ача икән. Мин хәерле нәтиҗәгә ирешәчәкмен дип Аллаһ белән бәйләргә кирәк күңелләребезне. Тәҗрибәгә дә, гыйлемгә дә таянып түгел. Ярар, синең дустың, берәр танышың, начальник булса да, ул эштә аңа да таянырга кирәк түгел. Ярар, бу минем классташым, бу минем авылдашым, мине калдырмас әле, хезмәт хакында түләр әле дип түгел. Юк. Аллаһка тәвәккәлләп, менә, и Раббым, син генә ашатучым, син генә хәерле ризык бирүчең, сиңа гына тәвәккәлләп урнашам, шушы эштән миңа хәерле ризыкларны ачсаң иде дип, Аллаһка тәвәккәлләп тотынырга кирәк. Һәм Аллаһка тәвәккәлләгәннән соң тырышлык күрсәтеп, сәбәп кылу да кирәк. Кайбер мусульманнар менә ялгыша, Аллаһы Тәгалә бирәсе булса бирер әле дип, эшсез йөрергә ярата. Бу тәвәккәллекне дөрес аңламау аркасында. Чөнки тәвәккәллек ул сәбәп белән бергә бара. Аллаһка тәвәккәллисең, сәбәбеңне кыласың, эшлисең, кәсеп итәсең. Ничек менә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте, Тирмизи җыентыгында килә торган хәдистә, "Ләү аннакум таваккалтум ала Аллаһи хакка таваккулихи", кемдә кемде хакыйкый тәвәккәллек белән ди Аллаһка тәвәккәлли икән ди, чын ышаныч белән, якин белән, менә чынлап торып ризыкны Аллаһ Тәгалә бирә, Аллаһтан гына барлык өметем дип, لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرَ تَغْدُو خِمَاصًا وَتَرُوحُ بِطَانًا ди. Кышларны ашаткан кебек сезне дә ашатачак ди. Менә кыш нишли? Яра җәйкене кышларга ашарга күп. Алык кыш көннәрендә. Кыш оясында ятамы? Аллаһ Тәгалә ашатыр әле дип. Кыш нишли? Ни өчен кыш белән мисал килә? Беренче өлешендә күңелне Раббыбыз белән бәйләү. Аллаһы Тәгалә белән хакыйкый тәвәккәллек. Һәм хадисне икенче өлешендә карагыз, сәбәп кылу, эшләү, иҗтиһад кылу, җухд, тырышлык. Кышлар нишли? Оясында ятмый, кыш инде, иген басуларны кар каплады, ризык калмады дип, берсе дә оясында ятмый. Кыш чыгып китә, эзләнә, агачка кунып карый, берәр кипкән җимеш калмаган микән ди, кешеләрнең йорт кыенда йөри, берәр палас какканда ипи балчыгы төшеп калмады микән дип, кайбер кеше җимлекләр куя. Ягъни кыш тәвәккәлләп чыгып китә, тегендә бара, монда кунып карый, монда казынып карый, һәм кич белән инде кулы карын белән, тулы карын белән, эш белән кайтып керә. Һәм кеше дә менә шушы кышлардан үрнәк алып, шушы хадистә әйтелгәнчә, сәбәп кылырга мәҗбүр. Тәвәккәл кылып видео ятырга, диванда, YouTube'да видео карап ятырга түгел, яңа фикер эзләп, эшләп карарга. Кирпеч та салып карарга, машинада юып карарга, машинаның болтикларында бурып карарга, балтада тотып карарга. Һәм менә безгә баланы тәрбияләгәндә дә, менә бүген әти-әниләр, без балаларны жәллибез, эш кушырга, эш өйрәтеп, менә бик зур кимчелек. Кичкенәдән балага һөнәр эш күрсәтеп, үзең белән эшкә йөртеп тәрбияләргә кирәк. Менә бүген бала мәктәп бетерә, институт бара, бер нәрсә эшли белми. Ни җүнләп фикерен җиткерә белми, сөйли белми, ни хатасыз яза белми, чүкеч тотып кадакта кага белми. Һәм тормышында үзен таба алмыйчы, тегендә бәрелеп 3 көн эшләп карый, монда 1 ай эшләп карый, үзен таба алмыйчы йөри. Ни өчен шулай? Чөнки без аны үстерәмәдек. Безнең бурыч биреп карарга кирәк. Сервиска да, стройкага да, курьер эшенә дә, кафега да, грузчик итеп тә эшләтеп карарга, үзен тапсын өчен. Чөнки тәвәккәллек, әйткәнемчә, Аллаһның шушы ризыгын алу өчен сәбәп кылу кирәк. Кыры гына тәвәккәллек җитми. Һәм 4нче сәбәп, һәр вакытта да нәрсә?
Аллаһы Тәгаләгә дуга белән мөрәҗәгать итү. Варзукна ва анту хайру разиқин. Раббым бер Алла, ризыкландырсаң иде. Ризыгымны арттырсаң иде. Хәерле кәсепләр, яхшы һөнәрләр бирсәң иде. Ва анта хайру разиқин. Син иң хәерле ризыкландыручы дип Аллаһтан сорарга кирәк. Аллаһтан ялварырга кирәк. Һәм бишенче сәбәпләрдән шушы һөнәр юлында, кәсеп юлында шөкер итү һәм сабырлык кирәк. Канәгать булганыннан. Бу шулай малыбызны арттыруга зур сәбәп булып тора. Ибраһим сүрәсендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ла ин шакартум лазиданнакум" ди. Кимдә ким шөкер итә икән дә Аллаһ биргән ниъмәтләргә булган ризыгына канәгать була икән дә Аллаһ Тааля тагын да арттырымын ди. Менә бүгенге көндә ни өчен шушындый сынауларга дучар булдык бүгенге көндә? Бүгенге көндә бик яхшы яшибез. Әлхәмдүлилләһ, һәр йортта 2-3 машина, гади генә өстәлдә төрле җиләк-җимеш белән сыгылып тора. Шуңа карамастан гел зарланабыз. Шкаф тулы кием, туйдырды инде бу кием, тагы яңа кием кирәк. Хаман гречка, хаман макарон, туйдырды инде, икенче ни кирәк. Менә шуңа балда майда йөзәбез, әмма бәрер җитми, гел зарланабыз. Менә бүгенге көндә шөкер иткән кеше бармы? Бик сирәк. Бөтенесе зарлана. Әмма сез монда күбегез улы буын. Сез нинди сынау аша үттегез? Бик яхшы беләсез. Ничәнче елларда кибет киштәләрендә бер нәрсә юк. Сез моны бик яхшы беләсез. Шуңа күрә ул шур белән бүгенге көнне чагыштырсак, әби бабалар ничек әйтә? Җәннәт бит бу дип. Дөньяның җәннәте ди. Шуңа күрә менә бүгенге көндә әгәр дә халәтебезне үзгәртәсебез килсә, шөкер итәргә онытмый. Булган шушы ризыгыбызга, булган киемебезгә, булган йөри торган машинабызга, булган тора торган йортыбызга һәм шөкер белән бергә нәрсә багы? Сабырлык. Инналлаһа ма'ас сабирин. Аллаһ Тәгалә сабыр булучылар белән. Әйе, вакытлыча сынау булганда зарланмыйча гына эшкә урнаша алмыйсың ди, әзрәк кенә керем ягы какшады ди, зарланмыйча сабыр итәргә. Вакытлыча Аллаһ Тәгалә сынап карый сине. Вакытлыча. Нишләрсең икән? Зарланырсың микән? Аллаһ Тәгалә ризасызлыгын белдерсен микән шушы тәкъдиреңә, яки инде шөкер итерсең микән дип. Менә бу шулай ук безнең малыбызның артуына bir сәбәп булып тора. Һәм тагын бер сәбәп истигъфар, тәүбәгә килү. Менә күп гынахлар, шушы гынахлардан арынырга теләмәү, ул безнең акча керүгә, малыбызны арттыруны тыйып тора торган гамәлләр, гынахлар. Шушы гынахларыбыздан истигъфар, гафу сорыйбыз икән Раббыбыздан, тәүбәгә килеп, шушы гынахларны калдырабыз икән, бу ризык ишеге ачылуының мал килүебезгә бер сәбәп булып тора. Һәм моңа дәлил булып Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, Худ сүрәсенең 3-нче аятында: "Ванистагфиру раббакум ди, сумма тубу илейхи" ди. Аллаһка ди истигъфар кылыгыз ди, гафу сорагыз ди. Астагфирулла, Раббым гафу итсәң иде дип. Сумма аннан соң тәүбәгә килегез ди, шушы кыла торган гынахларыгызны калдырыгыз ди. Шуннан соң ди нәрсә ди? Юматти'укум мата'ан хасана. Шуннан соң ди Аллаһ Тәгалә ди мул тормыш бирер ди сезгә ди. Юматти'укум мата'ан хасана, яхшы ниъмәт белән кайтарыр ди. Ягъни Аллаһ Субханаһу истигъфар, тәүбәгә киләбез икән, Аллаһ Субханаһу Тәгалә нәрсә ди?
bir мәгънәсе, галимнар фикере буенча, мул яхшы тормыш. Һәм икенче шушы аятны, икенче аят тагында ассызыклый нәрсә дип, Нух сүрәсенең 9-12 аятларында «Фәқул тустагфиру раббакум иннаху кана гаффара» ди. Аллаһ Тәгаләгә ди, Аллаһ Тәгаләдән истигъфар кылыгыз ди, дөреслектә ул гафу итүче ди. Һәм истигъфар кылсагыз, гынаһларыннан гафу сорасагыз ди, нәрсә ди? Җавабы килә: юрсилу сама алейкум мидрара ди. Нәрсә ди? Күктән ди, куйып ди, яңгырлар яудырыр ди. Ягъни яңгыр явуы bir сәбәп булып тора нәрсә? Яхшы уңыш алуга. Яхшы җиләк җимеш алуга. Шулай бит. Һәм нәрсә ди? Берсе ди, шушы уңыш биремен ди, гынаһларыгыздан истигъфар кылсагыз ди. Икенчесе ва юмдидкум би амвали ва бадин ва банина ва ядж'ал лакум джаннатин ва ядж'ал лакум анхара ди. Һәм ди, Аллаһ Субханаһу ва Тааля сезгә ди, муллык, мал бирер ди. Сезнең хәлегезгә ди, сезгә ярдәм итүче балалар бирер ди. Һәм астан елгалар аккан ди, җәннәтләр бирер ди. Менә истигъфар кылу шулай ук ризыгыбызның артуына бер сәбәп. Һәм тагын бер ризыгыбызның артуына, гомеребезне арттыруга, гомеребезнең бәрәкәтен булдыруга бер сәбәп туганлык җепләрен ныгыту. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Мен сарраху ан юбсата лаху фи ризқихи ва ан юнса лаху фи асарихи фальясил рахимахти." Кем ди ризыгының ди киң булуын, мул булуын теләсә ди, һәм гомеренең ди озын бәрәкәтле булуын теләсә ди, туганлык җепләрен ныгытсын ди. Туганлык җепләрен ныгыту, туганнар белән аралашу, аларның хәлләрен белеп туру, кунакка кайту, йөрешү, менә бу гомеребезнең бәрәкәтле булуына, малыбызның артуына бер сәбәп булып тора. Һәм тагын бер сәбәп малыбызны арттыруына, монсы кайбер кешегә гаҗәеп булар инде, ничек инде ди, син үзең бирәсең, синдә малың кими, һәм ул ничек мал арттыруга сәбәп була ди. Садака бирү, кардәшләребезгә, туганнарыбызга, күршеләребезгә ярдәм итү. Шулай ризыгыбызны арттыруына төп сәбәп икән. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръанда әйтә, Сәбә сүрәсенең 39 аятында: "Ва ма анфaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khayrur raziqin." Кемдә ди? Аллаһ ризалыгы өчен ди, садака бирә икән ди, Аллаһ Тааля аңа ди хәерлесе белән ди, аннан да яхшырагы белән ди кайтарып бирер ди. Чөнки Аллаһ Тааля иң хәерле ризыкландыручы ди. Менә тормышта да бит була мисаллар, бер кешене жәлләп 5000 садака бирәсең, берничә көннән ул сәүдәдән керем белән яки башка төрле эшләр белән 15000 итеп кайтып керә. Һәм уйларга кирәкми, менә бу фикерне үзгәртергә кирәк, садака бирдем икән, малым кими дип. Бу дөрес түгел. Садака бирдем икән, киресенчә малың арта. Ул артырга мөмкин, акча формасында да кайтырга мөмкин, керем формасында да кайтырга мөмкин, сәламәтлек ягыннан да кайтырга мөмкин. Аллаһ Тааля төрле бәла-казалардан сакларга да мөмкин. Ул шуның белән дә әйләнеп кайтырга мөмкин. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Муслим җыентында килә торган хадистә: "Ма нақасат садақату минал мал" ди. Садака бирү малны киметми ди. Менә бу фикерне безгә үзгәртергә кирәк. Берәр кешегә ярдәм иттең икән, уйларга кирәкми малың кимеде дип. Бу киресенчә кала. Беренчедән синең малыңа бәрәкәт булып иңәчәк, төшәчәк, кайтачак. Икенчедән савабы ихластан бирсәң, ахират көнендә күрәчәксең савабын. Әмрә кайбер вакыт матди әйберләргә тотасың. Ашадың, эчтең, ашарга, эчергә, киемгә, ашадың, эчтең, все, ул юылып китә, чыгып китә, калмады, кием алдың икән, туза, ташлыйсың, все, битте шуның белән. Менә Аллаһ юлында биргән садака
берәр мохтаҗ кешегә берәр кешенең хәлен җиңеләйтеп, берәр кешегә операциясына һәм башка менә бу кала. Бу юкка чыкмый. Ахирет көнендә моның әҗерен күреп шатланачаксың. Әле үкенәбез. Аллаһ Тәгалә ничек Куръанда әйтә, үлгәннән соң кеше үкенәчәк ди. Эй Раббым, әҗәлемне кичектерсәң иде, бу дөньяга кайтып тагын да күбрәк садакалар бирер идем дип үкенәчәк без бирмәгән өчен. Тагын да күбрәк изгелекләр кылыр идем. Эй Раббым, мине кире кайтарсын дип кеше үкенәчәк, ялварачак. Әмма инде соң булыр. Шуңа күрә калбыбыз, йөрәгебез типкән вакытта, җаныбыз әле тәнебездән чыкмаганда, тырышык, ымтылык, шушы булган малыбызны калдырырга. Бу дөньяда гына калдырырга түгел, үзебез белән әҗер савап формасында алып барырга кыямәткә. Һәм инде менә бу кайбер сәбәпләр булды. Бу сәбәпләр инде бик күп, шуның белән инде туктап торырбыз. Алла Субхана ва Тәгалә менә шушы булган сәбәпләр белән, белгәне белән гамәл кылырга язсын иде. Шушында ишетеп кенә, монда гына калмасын иде. Аны тормышыбызга да ашырырга язсын иде. Һәм тагын бер игълан диемәйне белдерү әйтәсем килә. Менә безнең бит инде киләсе дүшәмбе ул Ашура көне. Шуңа да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кем шушы Мухаррам айының 10-нчы көнендә, безнең инде ул менә дүшәмбегә 8 августка туры килә инде, кемдә кем шушы Ашура көнендә ураза тотса да, ул үткән елның гөнаһларыннан да арыначак, чистарыначак, гафу ителәчәк диде. Без беләбез, менә вагызда да әйттек, гөнаһлардан арыну, шушы гөнаһ булу киртә булып тора безгә мал табуга, шулай бит, керем кертүгә. Шуңа күрә менә бу гөнаһлардан арыныр өчен безгә изгелек кылырга һәм инде шушы гөнаһлардан чистарынырга кирәк. Менә шушыңа да гафил булмыйча тутырышы дүшәмбе көн, кем инде булдыра алмый, шушы бер генә көн булса да дүшәмбе көнне уразаны тотырга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, киләсе елга калсам ди, мин инде 9-10 итеп тотыр идем ди. Шуңа күрә хәерле якшәмбе көн, дүшәмбе көн тотырга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе яшәгәндә 10-11 тота торган булган. Шуңа күрә галимнәр әйтте, кеше булдыра ала икән ди, кешеннән килә икән 3 көн тотса да хәерле ди. Мәсәлән, якшәмбе тотасың, дүшәмбе һәм сишәмбе. Бу иң хәерлесе инде. Булдыра алмасаң, эш сәбәпле бер генә көн булса да ураза тотыйк. Менә шуңа күрә онытмыйк, менә дүшәмбе көн безнең Ашура көне, шушы изгелек кылып, Алла Субхана ва Тәгалә ризалыгына ирешеп, җәннәтле булырга һәр барчабызга да насыйп әйләсен. Ике дөньяда да уңышка ирешеп, ике дөньяда да күңел тынычлыгына, бәхеткә ирешеп яшәргә сыны. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.